Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Аутизм белән көрәшергә дельфиннар ярдәм итә. Чудо дети педагогия үзәге дельфинотерапия өчен грант тотты. 20 февраль көне ЗАГСта язылучылар саны арткан. Матур дата бәхет китерерме? Яшь парлар белән Лилия Гатина аралашты. Сәләтеңне бөтен шәһәр белсен. Телекомпанияда Чаллы талантлары проекты старт алды. Җәяүлеләр кичә юлын читләп үтәбез ди. Шәһәрдәшләре зур күлләүкләр һәм су баскан зебраларга зарлана. Юл аркылы чыгу сынау диялар. Аномалия җылы һава торышы шәһәрдәге вазгыятькә ничек йогынты ясый, Лилия Гатина дәвам итә. Шәһәрдәшләр күлләүкләрне трамвай рейслары буенча йөреп чыгабыз ди. Машиналар җәяүлеләр сукмагында йөзеп йөри. Шәһәр халкы юл төзекләндерелгәннән соң да проблема хәл ителми дип зарлана. Лужа, как вот дождь, все время глубокая. Здесь же и дети ходят, и коляски ходят, и бабушки, дедушки ходят. Сейчас вот мне надо переходить вот, а тут там то трамвай ездит, то там автобус ездит. Шәһәр халкының социаль челтәрләрдәге шикаятләренә шәһәр хакимияте вәкилләре юл гарантияда, шуңа күрә подрядчы җавап бирергә тиеш ди. Юлчыларга су куюларын чистартырга кушканнар. Сюжеты төшергән вакытта яңгыр канализациясын чистарттылар да. Подрядчы оешма вәкиле яңгыр канализациясын чистарту белән коммуналь хезмәтләр шөгыльләнергә тиеш, гарантия юл катламына гына кагыла дип аңлатты. Гарантийное обязательство распространяется на покрытие дорожной одежды. Что касается ливневого стока, то в проекте не было предусмотрено, значит, ремонт что-то, а очистка колодцев только был предусмотрено. И содержание, и обслуживанием заживленных колодцев предприятие наше не занимается. Синоптиклар белдерүенчә, үз ишек алырындагы һәм шәһәр проспектларындагы күлләүкләрне шәһәрдәшләргә тагын берничә көн күзәтергә туры киләчәк. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Теманы дәвам итеп, Россиядә аномаль кыш булуга Себердән килгән салкын һаваны Атлантика җылы һава массалары кысу сәбәп булган. Быел Төньяк Атлантикадан һава массаларын күчерүне тәэмин итүче Төньяк Атлантика тирбәнеше Якутиягә һәм хәтта Хабаровска краена да барып җиткән. Бары тик декабрь ахырында һәм гыйнварда гына Россия территориясендә һава торышын антициклон билгеләде. Мондый күренешләр элек тә күзәтелгән, ләкин кыш буе дәвам иткәне булмаган. Илебездә климат нормасы кай вакыты 25-28 градуска кадәр арткан, якындагы 5 көндә ул 16-20 градусны тәшкил итә. Шулай ук белгечләр бу атнада Татарстанда апрельдәге кебек һава торышы вәгъдә итте. Атна ахырына гына бераз суытачак ди синоптиклар. Йорчалы Курчак театры өчен яңа бинада барлык шартларда тудырылачак. Бу хакта Татарстан Республикасы Хөкүмәте йортында узган брифингта мәдәният министры Ирада Әюпова хәбәр итте. Шулай ук белгеч Татарстанда мәдәният милли проектын гамәлгә ашыру турында сөйләде. Ул үз эшенә 3 федераль проектны сыйдыра: мәдәни мөхит, иҗади кешеләр һәм цифрлы мәдәният. Милли проекты кысаларында 2020 елда Татарстан сәнгать мәктәпләрен музыка кораллары, интерактив такталар һәм ноталар белән җиһазландырыр өчен 106 миллион сумнан артык акча каралган. Министр үз докладында Чаллыда Татар драма театры өчен Колизей бинасын капиталь ремонтлау турында да әйтеп китте. Драмтеатр переедет в Колизей. Это мы, соответственно, театр кукол переезжает в здание драмтеатра, и там тоже будут созданы условия, здание будет отремонтировано и создано. Они переедут из школы уже в самостоятельное здание, с самостоятельной территорией, полностью адаптированной для театрального процесса. Чудо дети дәвалау педагогикасы үзәгендә балалар дельфиннар ярдәмендә терлекләнә. Үзәк грант тоткан, алынган акчаларны дельфинотерапия өчен шартлар тудыруга юнәлдергәннәр. Проектта мөмкинлекләре чикле балалар катнаша, моңа кадәр алар башка шәһәрләргә барырга мәҗбүр булган. Теманы Эльвина Андрова дәвам итә. Курсны башлар алдыннан һәр бала үсештәге җитешсезлекләрне билгели торган диагностика узарга тиеш. Шуннан соң индивидуаль программа төзелә. Дельфиннар табигый ультратавыш чыганагы. Ул приборлар ярдәмендә ясалганына караганда файдалырак дип психологлар. Бу хайваннар белән аралашу балага үз эшенә ябылуны җиңәргә ярдәм итә. Балалар башта дельфиннар белән ерактан гына таныша. Аннан соң тренер туплар белән төрле күнегүләр күрсәтә. Бала ияләшеп беткәч, тренер белән бергә алар суга чумып дельфиннар белән yüзә башлый. Хәзерге вакытта дельфинарийда 2 бала шөгыльләнә, алар белән 2 белгеч эшли. Беренчесе нейропсихолог, икенчесе суда дельфинар белән эшли торган белгеч.
Дельфины терапия сәләмәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балаларга тәкъдим ителә. Ата-аналар бала үсешендә берәр үзгәреш сизсә, андый балалар да килә ала. Рианнага 8 яшь, бу аның дельфиннар белән 3нче очрашуы. Кыз үз эшенә йомылган, әлегә әнисеннән аерылмый, ә хайваннар белән уртак тел тапкан. В начале занятия девочка очень боялась дельфинов, на коммуникацию с ними не шла. Речи от того, чтобы взять мячик изо рта, вообще не было. И спустя 3 дня девочка уже почти безбоязненно подходит к дельфинам, гладит их, забирает кольца, мячи, кидает им. Дельфиннар балаларны аралашырга өйрәтә ди белгечләр. Аларның сүзләренә караганда, беренче дәрестән үк бала уңай эмоцияләр ала. Бу аның алга таба үсешенә ярдәм итә. Эльвина Андрева, Сергей Вильданов, яңалыклар. Эш көне булуга карамастан, бүген 60-тан артык пар үзе никахын теркәде. Яшьләрне 20-12-2020 саны җәлеп иткән. Аларны яңа тормышка аяк басулары белән хәбәрчебез котлады. Язилә һәм Илмир өчен бүген тулкандыргач көн, алар никахларын теркәр өчен 20.02.2020 датасын очраклы гына сайламаганнар. Безне дуслар таныштырды. 1 елдан артык йөрдек. Ярты ел элек безнең никах булды. Минем иремнең туган көне бүген. Шуның өчен сайлады. Чисосы да матур. Яшьләргә әти-әниләре дә үз фатихасын биргән. Без бу датага бик уңай карыйбыз. Алар үзләре сайлады. Алар сайлаганга без бер вакытта да каршы килмәйбез. Балалар ничек сайлаган, без дә аларның даталарына каршы түгел. Матур даталар булганда тантаналар залы һәр чак тулы була. Бүген барысы 60 пар үзләренең никахларын законлы рәвештә рәсмиләштерә. Күбесе аның уже безнең үттеләр. Безнең тантаналар сарае гөрләп тора, кунаклар да күп, яшьләр дә күп. Без рәхәтләнеп аларның шушы матур бәйрәмнәрен теркибез. Республика ЗАГСларында тагын бер ажиотаж 10 декабрьдә көтелә. Ул көнне 50-дән артык пар теркәләчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолы ТВ телеканалында Шолы талантлары проектының яңа сезоны башланды. Катнашу өчен үз сәләтләрен күрсәтергә әзер булган барлык шәһәрдәшләрне чакырабыз. Чыгарылышларның геройлары арасында биючеләр, җырчылар, уникаль хәтергә ия малай, гаҗәеп сыгылмалылыгын күрсәткән кыз бар иде. Безнең хәбәрчебез беренче сезонда катнашкан Азилә Сиражиева белән очрашты. Кызның проекттан соң тормышы турында алдагы сюжетта. Сән мәгъинеш, аптырап калдың мәллә? Бу дип, нинди кунаклар? Азилә Сиражиева Шолы талантлары проектында 2 ел элек катнашкан иде. Ул Рәшит Бәшәрнең шигырын укыды. Азилә иҗатка гашыйк, сәхнәдә чыгыш ясарга ярата. Кечкенә чакта Шолы ТВның бер проектында әни белән шигырь сөйләгән идем. Миңа анда катнашырга бик ошады. Һәм минем бер тапкыр булса гына телевидениедә чыгыш ясау иде. Бу проект мине үземне күрсәтергә зур мөмкинлек бирде. Проекттан соң Азилә Тылсым театр түгәрәгенә язылган. Узган атнада алар кече формалар номинациясында республика бәйгесендә җиңүче булганнар. Хәзер яшь артистка киләсе рольгә әзерләнә. Киләчәктә балалар программаларын алып барырга хыяллана. Ул безгә килгәнче нәфис сүз белән шөгыльләнде. Ул бөтен күп кенә конкурсларда катнашкан бала һәм шуның өчен сәхнәдә үзен бик кыю, русчалай әйтергә уверенно тота. Әйе. Аны күрүгә үк без шаккаттык, чөнки кеше курыкмыйча сәхнәдә үзенең сүзен, күзләре янып тора, әйбәт иттереп сөйләшә белә. Бу инде сәхнә теле куелган дигән сүз. Шолы талантлары үз сәләтеңне күрсәтер өчен уникаль мөмкинлек бирә. Проектта теләгән һәркем катнаша ала. Әгәр сез нинди дә булса талантка ия һәм аны бөтен шәһәргә күрсәтергә телисез икән, 540199 номеры буенча шалтыратыгыз. Эльвина Андрева, Диана Мулирова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бүгенге шулар, мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Данила Мастер. На все резные памятники 20%. 910211. Салон профессиональной одежды «Профстайл». Это модная и комфортная одежда для работников медицины и сервиса. Салон «Профстайл». Ваш гид в профессиональной моде. Торгово-выставочный комплекс «Тулпар». 3-й этаж, павильон номер 2.